1 июльдән 11 июльгә кадәр Ефәк юлы халыкара авторалли ярышлары уза. Анда катнашучылар Сибир урманнары, Алтай таулары, Монголияның Гөбишүле аша үтә. Быелгы узыш Омскида башлана. Ярышка китүче йөк машиналары Бөгелмә аша узды. Шул уңайдан шәһәрдә техника парада, мотокроссларда фристайл узышы һәм бәйрәм концерты булды. Появляется КАМАЗ с номером 441. Марафонда узыш машиналарының яңа модельләре катнаша. Бу яңа кабинадан торган КАМАЗ машинасы. КАМАЗ мастер командасыннан 7 экипаж ярышка китте. Олар арасында титуллы узышчылар да, яшь командалар да бар. Олар өчен Ефәк юлы карьерада беренче халыкара ралли булачак. Во многих экипажах сидят. Күп кенә экипажлар яшь егетләрдән тора. Штурман механик буларак аларга зур өметләр баглыйм. Безнең өчен буыннар алмашыну, дәвамчылык булу бик мөһим. Ярышларда команданың гадәттәгечә уңышлы чыгыш ясавына өметләнәбез. Ярышларда 41 команда катнаша. Алар арасында Нидерланд, Франция, Польша, башка илләрдән килгән вәкилләр бар. Раллины оештыручылар тамашачыларга кызыклы көрәш вәгъдә итә. В категории авто представлены все титулованные команды. Авто категориясендә титуллы барлык командаларда тәкъдим ителгән. Һәр зачетның үз интригасы булачак. Бигрәк тә Монголия өлешендә бик катлаулы маршрут каралган. Без финишка кадәр барып җитәргә уйлыйбыз. Бөгелмә Ефәк юлы раллиында катнашучыларны инде 3нче тапкыр каршы ала. Жители нашего города – это большой праздник, большое событие. Бу безнең шәһәр халкы өчен зур бәйрәм, зур вакыйга. Минемчә, мондый бәйрәмнәр кирәк. Бу патриотизм, автоспортка мәхәббәт тәрбияли. КАМАЗ мастер пилоты Эдуард Николаев 8 тонна йөк машинасында дрифтны күрсәтте. Асфальттагы баш әйләндергеч виражлардан стырт, резиндан өр-яңа эзләр калды. КАМАЗ мастер командасы тамашачыларны мотокросслы трюклар белән шаккаттырды. Иссе булуга карамастан җил рейдерга фристайларның кайбер комбинацияларын башкарырга комачаулады. Спортның бу төрендә кичкенә генә хата җибәрергә дә ярамый. Ефәк юлы техниканы сынап карау һәм спортчыларның киләсе Дакар раллина әзерлеген тикшерү мөмкинлеге. Марафонда катнашучыларның барысы да бары тик җиңүгә, тамашачылар кызыклы ярышларны карарга әзер. Ләлә Зайнуллина, Аделина Гафурова, Ренат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.